Китап бакча. Андагы язучылар шул бакчаның гөлләре дип язып калдырган танылган мәгърифәтче Каюм Насыйри. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта әнә шул бакчаның гүзәлдән гүзәл, төрледән төрле, шибәрдән шибәр гөлләре, яр чаллы ханымнары. Алар иҗатка мөкиббән киткән шагыйрәләр һәм язучылар. Ә хәзер аларның үзләре белән танышабыз. Беренче кунагыбыз шагыйрә, прозаик, Мәйдан журналының баш мөхәррире Лилия Фаттахова. Икенче уенчыбыз язучы, драматург Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театрының әдәби бүлек җитәкчесе Айгөл Әхмәтгалиева. Һәм дә инде өченче катнашучыбыз шагыйрә, Шәһри Чаллы газетасы журналисты Айзирә Имамова. Башваткыч уенын башлап җибәрбез, шулай да уенны башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, сезгә уңайлырак булыр дип саныйм. Шушы экраннарга килеп чыгачак шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән булыр. Әлбәттә, аның сораулары миннән, ә мин җавабын сездән көтәрмен. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавапны табасыз икән, без сезгә 2 балл тапшырачакбыз. Шунсын да әйтеп кирәк, башваткыч уены менә шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчыбыз бу уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм уенның кагыйдәләре буенча без җиңүчегә супер уен тәкъдим итәчәкбез. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына дөрес итеп, төгәл итеп җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген яр Чаллы якларына алып кайтып китәчәксез. Уеныбызны башлап җибәрәбез, һәм инде сулдан уңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Татарстанның төньяк көнчыгышында урнашкан шәһәр. Кайсы шәһәр турында сүз бара, Айгөл ханым? Тимәгә бастыгыз. Чаллы турында сүз бара. Җавабы дөрес, 1 балл сезнеке әлбәттә. Сез өчегез дә бүгенге көндә Чаллыда яшәп иҗат итәсез. Шулай бит. Менә ничегрәк ул? Ничек шулай Чаллыда төпләнергә булдыгыз? Иҗат өчен Чаллы шәһәре ничегрәк тәэсир итә? Анда иҗат итәргә рәхәтме? Нишләп Казанга күчеп килмисез? Чаллы белән Казан дигән тема шәхсән минем өчен ул шактый теге авырткан җиргә басу кебегрәк, чөнки мин үзем Казанда укыдым. Аннан соң инде үзебезнең Актанышка, туган якларга якын диеп, менә шул сәбәпле теге яккарак Агыйделгә таба, Чулман ягына таба кайтып киттем дә, ләкин ярты җаным барыбер Казанда калган кебек. Лилия ханым, сезнең Чаллыда төпләнү ничек килеп чыкты ул? Чаллыда мин әле 5 кенә ел. Менә шул тәкъдир димме, язмыш җирләре илтедә ташлады инде. Мин үзем тумышым белән Яңа Чишмә районыннан. Яхшы, Чаллыда иҗат итү ничегрәк менә? Чаллы әдипләре мине бик әйбәт кабул иттеләр. Яхшы, Айзирә? Минеке нәк Айгөл апа сөйләгәнчә, шулай ук Актаныштан, шулай ук Казанда укыдым, һәм тормыш җилләре инде шулай ук Чаллыга кайтарды. Әмма теге бүректәге бүре баласы урманга карап торган кебек, мин дә Казан ягына карап торам. Әлегә менә яр Чаллы шәһәрендә рәхәтләнеп яшәп, гаилә корып, иҗат итеп яшибез. Чаллы шәһәренең шулай да барыбер да үз мөхите бар. Казан, Чаллы барыбер да шәхсән Чаллыга кунакка баргач та мин үзем дә башкача бер төрле илһамланып кайтам дип әйтер идем. Чаллыда матур гына иҗат итегез, сезнең иҗат белән без казанлылар танышып торган насыйп булсын гелдә. Барык алга таба чираттагы сорау сулдан уңга 7нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Нурбаян, Гамил Афзал, Риза Ишмурат һәм бу исемлекне бик күп дәвам итәргә була. Менә шушы шәхесләрнең туган ягы дип сорауны бирим әле. Лилия ханым, тимәгә бастыгыз сез, җавабы сездән. Актаныш, әлбәттә, монда инде башка җавап булырга мөмкин дә түгел. Җавабы дөрес. Кайларда тудыгыз, кайларда үстегез? Шулар турында да бер әңгәмә корып алыйк әле. Лилия ханым, башлыйк сездән.
Мен үзем Яңа Шишмә районыннан, Яңа Шишмәнең Шаллы башы дигән авылыннан. Шаллы башы, алар менә охшаш та. Ничектер бер-берсенә якын. Имә шулай да менә сезнең иҗатыгызның Шишмә башы нәкъ та шушы Яңа Шишмәдә башланып киттеме? Әлбәттә. Яңа Шишмәдә менә Ничә яшьтән иҗат итә башладыгыз? Менә балачактан дип әйтсәм дә дөрес шикелле. 40-лардан соңгыра дип әйтсәм дә дөрес шикелле. Кайсы дөресрәк, ничек шулай килеп чыга ул? Чынлап торып иҗат итү шул 40-лардан соң булды инде ул. Ләкин ниндидер беренче каләм тибрәтүләр балачакта булганда. Балачакта, башлангыч сыйныфларда. Башлангыч Бу сыйныфларда. вакыттан ук псиләр турында, шунда йокылар турында, йокыдан торасы килми, мәктәпкә барасы Иң рәхәте турында язганыгыз димәк ул чагында. Яхшы рәхмәт Алгатова Күшик, Айгөл ханым, сез кайсы якларны Мин кылып чыгасыз? үзем менә әле генә хәтта әйтергә дә өлгермәгән, ят әлбәттә, Актаныш районыннан җырларда җырланган һәм татар әдәбиятына булсын, сәнгатенә булсын, бик күп данлыклы шәхесләрне биргән районнан һәм авылыбызда бик данлыклы авыл дияр идем, Кашкын авылы. Ул безнең менә татар дөньясына Фарсил абый Зиятиновны бүләк иткән авыл. Без инде менә кая барсак, аның исеме белән горурланып, менә Кашкын аның авылы дип әйтергә яратабыз. Шулай да менә бүгенге көндә сезнең исем белән дә горурлана торганнардыр. Без Айгөл Әхмәтова Галиева авылыннан бит дип әйтүчеләр дә юк түгелдер. Бәлки бардыр да Шулай да менә иҗат шишмәсенең башы Актанышмы яки Шаллымы? Иҗат шишмәсенең башы гомумән шушы Кашкын, минем авылым. Мәктәп һәм иде әти белән әнинең менә безне китап белән тәрбияләүе. Шишмә башы шуннан диярим. Ә менә иҗат мөхите шулай да ничегрәк? Менә каядыр булса яшәүме, гаиләме, аның өчен мөхит тәэсир итәме менә иҗатка? Юк. Бая менә Лилия дә әйтте, әгәр менә башыңа китереп тибә икән, син анда таксида барасыңмы, юлда барасыңмы? Бер көн түгел инде байтаграк булган хәл, Казан урамыннан җәяүләп кенә атлап барыш, чөнки анда үзеңнең машина белән керә торган түгел Казан урамына. Кайсы бер урамнарына дип сөйләшик. Автобус бара. Эштән кайта торган вакыт, шыгырым тулы халык тәрәзәдән күренеп тора. Автобус инде бер якка менә булай итеп янтайган, ләкин беләсезме, аның менә тышына зур итеп аллы-гөлле төсләр белән лучшие минуты в жизни дип язылган. Менә моны күргәннән соң ничек инде берәр нинди фильетон манда яки бер сатирик кыйссамы бер нәрсә язып атмыйсың. Шуңа күрә әйтәм бит, иҗат өчен шикләр юк. Азира, сез шулай ук Мин дә шулай ук Актаныштан, Иске Тилекей дигән авылда туып үстем. Әнием минем шулай да Казан якларыннан, Питрәш районы, Татаркасы авылыннан, әти белән алар очрашып, Актанышка кайтып киткәннәр һәм шунда мин туганмын. Яза башлавым шулай ук мәктәп елларыннан, ул инде теге жанда булмаса инде, үзеңдә булмаса язып та булмыйдыр инде. Әмма нәк ашкан кеше дип мин әйтер идем укытучыларымны, татар теле укытучыларын авылдагы шулай ук 9дан соң Актанышта, Актаныш кадет мәктәбендә укыганда менә иң ачылган чаклар дип әйтер идем шул вакытларны. Менә бүлдереп әйтим әле, Айгөлнең сүзе белән бераз гына килешмичә, кайда булса да мөхит тәэсир итми. Юк, самый дип әйтте бит әле ул. Ясый ул. Менә бит сез икегез дә Актаныштан. Актаныш дигән вакытта әнә тизеп киттек Гамил Абзал һәм башкалар бит. Ясый ул. Димәк, ниндидер мөхитнең тәэсире бардыр дип уйлыйсыз? Әлбәттә бар. Аның табигатына тәэсир итә, аның менә шул күреп ала белә торган укытучыларга тәэсир итә. Менә Лилия Гыйбаш белән эшлибез без Мәйдан журнал редакциясендә бит. Ул инде искә ала Илфак абый Ибраһимовларның, аларның мәктәпләренә һәр даим шагыйрьләр, язучылар килеп торган. Ә мин мәсәлән беренче тапкыр тере дип әйтик инде язучыны Казанга укырга килгәч күргән идем. Шуннан да менә кемгә ничек шулай бит, кемгәдер мөхит тәэсир итә, кемгәдер юк. Ничек кенә булса да сезнең иҗатыгыз гөрләп кенә торсын, безгә бу иҗат белән танышып барырга насыйп булсын, тамашачыларыгыз күп булсын, Алла бирсә. Алга барыбыз чираттагы сорау өстән аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз күңелгә салынган нәрсә. Айгөл ханым, Илһам дип. Дөрес уйлыйсыз. Илһам җавабы дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз. Илһам инде ул. Иҗат итәр өчен илһамның булуы шартмы?
Мөхит һәм илһам минем өчен, шәхсән минем өчен икесе ике бик аерылып тора торган төшенчә. Илһам булмаса, мәҗбүриләп кенә утыртып язган әйбердән канәгать буласың микән? Шәхсән менә мин үзем кайчагында сизәм, нәрсәдер язасы килә, нәрсәдер инде тулып җитешкәндә кебек. Ләкин менә шул әйтәбез, илһам килгән мизгелне тотып алмыйча, аны утырып язып булмый. Кайчагында була, мәсәлән, безгә заказ буенча да. Әйтик, менә минем туташ романы барлыкка килде, дәүләт заказы буенча. Заказ буенча илһамны чакыртып китереп булмый бит. Тырышасың, башыңа төшсә, чакырып китерәсең икән, Рафил. Чакыра торгач килә. Ярты ел буе сузылып йөрергә мөмкинсең, менә шушы илһамның килгәнен көтеп. Һәм менә мәсәлән сиңа 1 ел вакыт бирелгән эшләргә, менә ярты елын 7 айын син әле шул илһамны көтеп йөрисең, һәм 1 аенда менә илһам тотып алганнан соң утырып, җигелеп эшләп аласың. Менә иң ләззәтле минут. Әйтерләр бит 20% талант, 80% тырышлык, үҗәтлек. Карап торам да сезнең алларыгызда менә бу илһам килмәсә язылмас иде моның шаклы китаплар дип карап торам. Димәк, сезгә илһамның килми калганы юк. Минем биредә менә 3 китап тора. Беренчесе инде әнә яшел ташлысы. Ул уенчык китап кына, ул әниемне сөендерим дип язылган. Нишләп шулай атыйсыз уенчык китап? Чөнки аны мин үзем чыгардым, инде үзем редакторы да булдым, корректоры да булдым. Аны ачып карасаң һәм нәшриятларда чыккан китаплар белән чагыштыра башласаң, алар инде Айырмасы бар. Әлбәттә, айырмасы. Яхшы, ярак. Аны шулай дип атаган иде Рамил Ханнанов, Казанларында эшләүче уенчык китабы. Кына әле ул. Менә китапларыгыз чыга башласын, шуннан соң күрерсез айырмасын дип. Менә бу ике китап, Ишет мине дигән шигырьләр китабы һәм Карурман Миләүшәсе дигән хикәяләр җыентыгы, ул инде 19-нчы елда язылдылар алар. Һәм менә шул китаплар чыкканнан соң инде язучылар берлегенә кабул иттеләр мине. Яхшы, ярак, Айгөл ханым. Мин үземне әле бик теге күп җигелеп эшләдем дип әйтә алмыйм. Шулай да менә сөенә торган хәл икән. 12 проза китабым бар һәм 13-нчесе Чаллы театры тарихына багышланган, анысы инде документаль итеп эшләнгән китап икән. Нәрсә дип әйтим, үз китапларыңа бәя биреп, алар белән мактанып тору инде язучының үзе эше түгел, ләкин бер горурлыгым, мин китапханәчеләргә һәм китап укучыларга бик рәхмәтлемен. Ел китабында менә берничә ел рәттән төрле китапларым җиңүче исемен алган икән. Шуңа күрә ниндидер теге сөенеч тойгысы бар, юкка түгелмәгән иҗат дип сөенәсең. Һәм сүз уңаеннан без менә Чаллы күчтәнәче итеп алып килгән бөтен китапларыбызны бүген сезнең башваткыч тапшыру музеена калдырабыз. Һәм сез аларны әлбәттә укырсыз дигән ышанычта, өметтә калабыз. Әлбәттә, мондый күчтәнәчне ничек кабул итмәскә мөмкин? Кабул итеп алабыз әлбәттә. Күчтәнәчләр белән танышуны дәвам итәрбез. Аннан соң бездән дә бер күчтәнәч булыр. Минем бу ел июль айында тәүге китабым, шигырьләр китабы басылып чыкты, ул Татарстан китап нәшриятында чыкты. Монда минем менә гомумән дигәндәй шигырьләрем тупланган, аның редакторы безнең танылган шагыйрь, язучы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Газинур Мурат иде. Аңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Үзегезнең иҗат җимешләрегез, китапларыгызны безнең башваткыч тапшыруны алып килгәнегез өчен күчтәнәч итеп сез безгә калдырасыз икән. Димәк, бездән дә күчтәнәч һәр берегезгә берәр бал дигән сүз. Яхшы кызлар, барабыз алга таба чираттагы сорау. Үстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль әйтермен, шушы мәкалдә төшеп калган бер сүзне табарга кирәк. Татлы тел тимер нәрсә ачар? Агыл ханым? Капка түгел микән? Менә түгел микән дигәнем гадәттә аның мин сорыйм. Түгелме ди? Сез тәгаен җавап кына яңгыратасыз, димәк җавап. Алайса капка. Менә мосы дөрес җавап. Бер бал сезнеке. Менә бу сорауга җавапны мин нигә тиз билдем, чөнки Чаллы театрында былтыр гына премьера булып дөнья күрде. Шушы капка әсәре буенча куелган спектакль. Аны безнең бик талантлы режиссерыбыз, театрыбызның сәнгать җитәкчесе Алик Мадиярович Кенҗәгулов куйды. Заманча итеп, үзенең фикерләве белән, үзенең күз аллавы белән.
Мин үземне һич кенә дә драматург дип атарга җыенмыйм. Шул юлга ипләп кенә үземне сынап карап кына кирип килү. Аллага шөкер дип әйтәм. Минзәләдә, Кариев театрында, Оренбург театрында, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт театрында, аннарысын Әтнәдә, Сибайда, саны китсәң хәйран җыела икән, тамашачылары булсын. Теләгем шул. Һәм театрлар сезнең тагын да яңа әсәрләрегезне тамашачыларга тәкъдим итсен дигән бик матур теләк белән калабыз. Барлык тамашачылар исеменнән бу теләкне үзем телим. Чираттагы сорауга тукталыйк. Сулдан уңга 6-нчы сан 5 хәреф. Гомәр Башировны таныткан әсәр. Айгөл ханым иң беренче тимәгә басты. Намус дип әйттегез. Менә хәрефләр саны буенча җавап туры килә. Тик сызганыш ки, менә тимәгә басып җавапны яңгыратырга кирәк инде, Айгөл ханым. Сиваш. Менә мисыз шым дөресе, бу балны да сезгә тапшырабыз. Сезнең үзегезне таныткан әсәр дип әйтерлек иҗат җимешләрегез бармы? Айгөл Әхмәтгалиева дисәң, Ак чәчәкләр дисәң, менә ике аерылгысыз өлеш шул, өлештән тора менә шул бер бөтен. Айзирә, сез шундый матур итеп сөйлисез Айгөл ханым турындаймы? Менә сезнең дә берәр шигырьне безнең ишетеп карыйсы килә бит, бәлки берәр иҗат җимешегезне тәкъдим итәрсез. Хәзер укыйсыз да, бу шигырьне күпме тамашачы ишетәчәк һәм сезне менә шушы шигырьдән таныячаклар да Алла бирсә. Рәхим итегез. Амин, шулай булсын. Тискәре дип аталау. Бер шиктән бер шиккә ташланма ничектә. Кайдан соң бу тавыш колакка ишетелә. Төштем дә бишектән, чыктым да ишектән, кул суздым кешеккә, чыктан ул күшеккән. Ишелгән иемнән, ямаулы киемнән, аң җугыш сөрсегән күгәрәк исеннән сискәнә мискәреп. Әйтәләр, тискәре, тискәре, еламыйм кочаклап мендәрне. Нәселне шикләгән бу кара шикмәнне өзгәләп, тураклап атарга килгәнмен. Килгәнмен, кергәнмен, башка бер ишектән киңлектә бар тавыш меңнән бер ишеткән. Кибеккән сазлыктан, дөньяга биеккә ирекнең хуш исе аңымны тилертә. Бер шиктән бер шиккә бәрелмәм ничектә. Җавабым шул булыр, калмасын бер шиктә. Шәп. Шуннан да фәлсәфи уйландыра торган шигырьләрнең берсе Айзирә Имамова үзенең иҗат җимешен безгә бүләк итте. Без дә җавапсыз калмыйк һәм әлбәттә башваткыч тапшыруыннан Айзирә сезгә 1 балл тапшырабыз. Лилия, шулай ук безнең бик теге тыйнак кына басып торса да, мин аңа гел әйтәм инде, син бердә Мишәр кызына охшамагансың дип. Ул мәсәл өлкәсендә дә, проза өлкәсендә дә, шигърият өлкәсендә дә менә дигән итеп, кайбер ир-егетләрне уздырып эшли торган язучыбыз безнең. Һәм мин аның менә проза китабын bütün укучыларга тәкъдим итәр идем. Үзләре өчен алар менә яңа прозаик ачарлар иде. Менә теләгем шул. Менә бу китапта беренче булып бара торган хикәя, ул җир астыннан юллар бар дип атала. Һәм мин аны Казан утларына курка-курка гына җибәргән идем инде. Ул вакытта Казан утларында мәсьәләләр цикллары басылып чыккан, шигырьләр басылып чыккан иде һәм инде мен шул беренче күләмле дип санаган, үзем күләмле дип санаган әсәр инде бу. Җибәреп карадым инде. Басырлар микән, юк микән дип. Һәм Камил Кәримовтан бер каяда бирә күрмәсен, үзебез бастырачакбыз дигән хәбәр килде. Әлбәттә шелтәдә килде. Повестлык материалны хикәягә сыйдырган да бетергән дип. Ул вакытта бит тәҗрибә юк. Бик зур рәхмәт сезгә. Алга барыбыз чираттагы сорау станоска 3-нче сан 5 хәреф. Үзеңнән зур кыз туганыңның иренә бер сүз белән генә без мөнәҗәгать итәбез. Айзирә ханым җавап? Жизни. Жизни дигәне дөрес, 1 балл сезнеке әлбәттә. Сезнең жизниләр бармы? Жизниләр бар. Бер туганнарныкы түгел, бер туган сеңлем генә бар, кияү генә бар. Ансы кияү генә булып чыга. Шулай да ике туган апаларның бик шундый шәп мировой жизниләрем бар. Аларга бик зур сәлам. Рәдиф жизниләргә, Шәүкәт жизниләргә бик зур сәлам. Яхо, сәламнарны җибәреп калабыз жизниләргә.
Алга барабыз, үстән аска 4-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Әлеге кешенең тәхәллүсе кирәк булыр. Тәхәллүсне аңлыйсыздыр инде, шулай игътибар фамилиясыннан барлыкка килә, ярыймы? Драматург, журналист. Бу Минзәлә егете. Минзәлә егете. Туфан Миңнуллин премиясе лауреаты. Шаллы театрында эшләп алган бу шәхес. Анда аның Хаят, абага алмасы агачы. Рауль Сабырның тәхәллүсе инде бу, Сабыр. Рауль Сабиров инде. Рауль Сабиров турында паспорт буенча тәхәллүсе Сабыр. Җавап нәкъ монда шулай яңгырый да. Сабыр җавабы дөрес. Барабыз алга таба чираттагы сорау. Сулдан уңга 8-нче сан 7 хәреф. Айрым текстларны, әсәрләрне бергә җыеп бастырган китап. Бер сүз белән генә Айгөл ханым атала. Җыентык. Җыентык дип җавап дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Сез иҗат иткән әсәрләрнең геройлары турында сөйләшик әле. Мин үзем бөтен материалны гадәттә тормыштан алам. Тормыштан? Авылга кайттым исә, чәкчәк пешерергә апалар килә бит инде өйгә яки киентән асып Шишмәгә бару бар әле безнең якта. Шулаймыни? Һәм шунда апалар килде исә, минем белән сөйләшәләрдә, шунда ук үзләре: "Синең янда сөйләшүдә куркыныч, син яңадан безне берәр хикәяңә кертеп куясың бит" дип көлешеп алган Димәк, шәһәрләрдә бар. үзләрен таныйлар. Шулай бит сезнең әсәрләр аша. Менә бер вакытны туган ягыма кайткачтын, индидер очрашуга урамнан барам. Һәм бер апа, төнне мин танымаган идем башта. Җиңемнән электрип алды да, менә Давыл дигән хикәяңдә син бит мине һәм минем киленемне язгансың дип ушымны алды. Менә бит. Мин инде яңадан ул апа белән кем икәнен дә аңладым, белдем. Мин әйтәм, синең киленеңне дә белмим. Сезнең мөнәсәбәтләрне дә белмим. Менә шушындый очраклы килүләрдә була. Кыек атып туры тидергән чаклар булгалый. Бик еш була. Аха. Димәк, тормышта кеше язмышлары ни хәтлегенә теге төрле күренмәсен. Нигездә Сезнең өчен илһам булып килгән ниндидер бер вакыйга, реаль тормышта булган вакыйганы тасвирларга мөмкин, шулай бит? еш була. Еш була, еш була. Әле мин аның һәркемгә бер кояш дигән китабыннан сөйләлем итем, бу чын кешеме, әйтәлем итем, кем бу? Менә шундый кызык. Белән бит инде Айгөл апаның чын кешене язганын. Уланы әйтмим. Бер кайчан да сер итеп тә, икебез генә булганда да теге сер итеп тә, һәрбарсын сер итеп калдыра, уланы теге кеше үзе таныса таный әлбәттә, әмма менә шул турыда, бу кеше турында иде дип әйтми. Лилия ханым, сез менә шигырьләрдә иҗат итәсез. Шул исәптән прозаларда, шулай бит. Сезнең әсәрләрдә чыннан да менә Айгөл ханым әйткәнчәме, реаль кешеләрме? Зурлар өчен уйдырмалар юк. Менә бу китапта бөтенесе шул ишеткән, күргән, белгән хәлләрне әзрәк кенә инде фантазия аша уздырып, күңел аша уздырып тасвирлап биргән инде. Балалар өчен һәм яшүсмерләр өчен анда инде минем хыял бөтен кешенә уйный инде. Мин фантастик хикәяләр язарга яратам балалар өчен. Лилия апаның әсәрләре без әзрәк хатын-кызларчарак язсак, Лилия апа ул күпчелек менә аның әсәрләрен укыганда кайвакыт даже ират күзлегеннән чыгып язылмады микән дигән хисләр, туйгылар сизелеп алына. Без әзрәк хатын-кыз теге йомшаграк, самимирак, ничектер бәлкем җебегрәк димәсең инде. Аныкында менә шундый көчле ират сизелә. Бәлки бу аналитик уйлау рәвеше белән дә бәйледер. Мин вакытта детальләрне электрип ала алмыйм, миңа гомумиләштерергә кирәк. Мәсьәләләр языла бит инде, алар шуңа күрә языла торгандыр инде ул. Тормышта булган вакытта хәлләрне электрип ала, шуннан инде ниндидер нәтиҗә ясап чыгарып куя инде ул. Баш. Минем баш шулай эшли инде. Шулай. Үзегез сез барсын да укып барасыз ахырыймы? Менә һәрбер сөйләгән сүзгә, һәрбер әсәргә, һәрбер менә үзегезнең фикерегезне әйтеп барасыз, танышып барасыз димәк. Танышып барам, бөтенесендә нәснәҗебенә кадәр укып барам дип әйтәлмим. Вакыт, эш, балалар, гаилә булдырылганча. Шуны сорамакчы идем. Менә бу иҗат белән гомумән гаиләгә вакыт каламы соң сезнең? Калдырырга кирәк һәм хатын-кыз буларак, әни буларак без аны калдырабыз. Менә шул тәүлекнең 24 сәгатен ничекләр бүлеп бетерергә һәм тагын 1-2 сәгать өстәлсә иде дигән фикердән яшибез инде. Яш була андый чаклар ае. Ләкин ул иҗат белән, эш белән барыбер һәркем өчен бу минем уйлавымча иң беренче урында барыбер гаилә, синең якыннарың, синең әти-әниң, синең балаларың.
Әйдәгез, гаиләгә, якыннарыгызга һәммәсенә дә башваткыч тапшыруыннан, шаллы кызларыннан, шагыйрәләреннән, язучыларыннан сәламнәрне җибәреп калыйк әле. Барабыз алга өстән аска 9-нчы сан 3 хәреф. Кояш батканнан соң иртәнге шәфәккә кадәр булган вакыт аралыгы Лилия ханым. Төн. Җавабы төн, Лилия ханым, бу җавап дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз. Кайчан иҗат ителә? Көндезме, кичме, иртәме, төнме? Һәм гомумән төнле язучылар нәрсә эшли? Йоклыйсыз мы сез? Йоклыйсыз. Димәк, төнле иҗат итү юк. İcat etüşçüler de var. Менә таң атканда 3-тән соң, менә соңгы арада 3-тән соң, белмим нәрсә белән бәйледер, әйме. 3-тә төгәл, 3-тә уянып китәсең дә, йоклап китәлми, ятасың, шунда хәзер нәрсәгә йоклый алмыйм дип башта теге нәрсәне табып аласың да, Нидер бер буран кузгала башта. Буран кузгала, тегенең бер койрыгын нәрсәсендер тотып аласың да, чыгып китәсең кухняга, теге балаларны уятмаска, ирне уятмаска, кагаз ни булса, телефон булса, нәрсәгә бар, шуңа язып кына атасың да, сәгать 5-тә ятып куйсаң, 6-да будильник шалтырый. Сездәге шулай килеп чыга. Айгөл ханым, сездә ничегрәк була бу процесс дип әйтегендә? Менә мин Айзирә сөйләгәндә тыңлап торам әле. Менә төнне кайчагында төшкә әллә нинди матур сюжетлар кергәне бар. Туфан абыйның хәтерлисездер, бер пьесасы бар, Төш дигән. Ул аны чын мәгънәсендә төшендә күреп, геройларның исемнәренә хәтле төшендә ишетеп, сәхнәгә мингергән менә бу әсәрне. Менә шулай итеп миңа пьесалар геройлары белән кергәне бар, хикәяләр кергәне бар. Күземне әзгенә ачам да, мин әйтәм, кагаз белән онытылмый әле ул вакытны. Кагаз белән бер каләм алып, әзгенә төртеп куйсам, менә иртән торуга әйбәт кенә булыр иде дип уйлыйм. Менә шул хәтле теге ялкаулыкмы, нәрсәме чабудан тарта, кире юрган астына тыгып куя. Мин әйтәм, исемдә бит инде, иртән туру белән язып куярмын димин дә, гынах шымлыгына торасың, һәм менә күргән бөтен әйбер инде кыелып беткән. Әле шул берәр кая барганда, язып куймаган булсаң, берәр җирдә утырганда, эштә утырганда, ниндидер сөйләшү вакытында, кисәк килеп төшә дә, килеп төшсә бик әйбәт. Әле вакытта да язып булмый әле. Димәк, Айгөл ханым, сезгә йокларга ятканда каләм һәм кагаз белән йокларга ятыра. Кирәк, мен дә растына гына тырып. Ничә еллар буе шулай дип хыялланам инде. Ләкин барып торып төртеп куймыйм. Булмый. Яхшы, ярар. Лилия ханым, сез төнлә йоклыйм дидегез. Менә Айзирә әйткәннәр, ул мин бер 7-8 ел элек иртәнгә яктарак. Аның шәкилеп чыгадыр. Шулайрак иде. Хәзер ай түгел инде мин. Хәзер ничек? Белеп торыйм әле. Хәзер 7-8 елдан ничек була? Мин инде әйләнермен. Җәяү йөрергә кирәк эшкә. Эшкә җәяү йөрисең, диктофонны, телефонны кулыңда тотасың, кайдыр үз дөньяңа кирип китәсең дә барасың да барасың. Шулаймы? Әгәр дә шигырь язасың килсә. Рәхмәт. Мәсәлән, мин илһам килгәнне көтеп тормыйм инде, теләсә кайсы вакытта. Көндез дә булырга мөмкин, кич белән дә булырга мөмкин. Менә сездән берәр әсәр ишетергә теләр идек. Хәзер мөмкин булса, Лилия ханым тамашачыларда көтә. Бу мизгелне рәхим итегез әле, сүзне сезгә тапшырыйк. Дөнья үзе үк баш ваткыч. Һәр сүзе, һәр ымы аркылы җавабын эзлисең син аның. Җавабы көлдерә, җавабы уйлата, җавабы елата дөньяның. Уйната бу дөнья, уйыны күп аның. Уйыннан уймак дип тормыйсың, гомерең буена, теләп тә, теләми, никадәр уенда уйныйсың. Бутала ак, кара, ялганы һәм чыны, бу дөнья тоташ сер йомгагы. Баш ваткыч шикелле, баш ватып, шак катып, шишәбез, сүтәбез без аны. Афәрин. Башваткычка багышланган шигырь дип тә кабул иттем мин бу шигырьне. Әлбәттә, бу шигырьне сез каләм белән кагазга төшереп безгә тапшырырсыз дип ышанабыз. Чөнки үзебезнең сәхифәләрдә дә бу шигырьне яктыртырга теләр идек. Әлегә без бу шигырь өчен 1 балл тапшырабыз сезгә. Алга барыбыз, чираттагы сорау сулданыңга 10-нчы сан 6 хәреф. Шагыйрьнең исемен белергә кирәк булыр. Шигырь юллары аша авторын танырсыз микән? Тыңлап карагыз әле. Туа кеше. Узак яши, Айгөл ханым. Кадир Сибгатуллин. Менә бер җөмләсеннән, 2 сүзеннән шунда ук танып алдыгыз. Җавабы дөрес, Айгөл ханым. Җавабы дөрес, бу балны сезгә тапшырабыз.
Мәйдан журналында эшли башлаганда, безнең менә шундый традиция дегенде, һәр бер сон нинди дә булса шагыйрьгә яки язучыга Багышлана. иде. Шагыйрь дигән сүзгә һич кенә дә дәгъва кыла алмыйм. Минем өчен чын шигърият, чын шагыйрь үрнәге булып нишләптер менә Кадир абый. Кадир Сибгатуллин калган. Яраткан язучыгыз, шагыйрегез дип сораганда, сез димәк әйтә аласыз. Шагыйрь дигән конкрет сорау булса, Кадир Сибгатуллин дияр идем. Прозаиклардан минем менә өстәл китабым һәм иң яраткан язучым ул Әмирхан Еники. Азира, сезнеке? Тормыш, сорау, яшәү, таләп. Сердән җәтмә үрелгән гаҗәеп һәм гаҗәп, кемгә кирәк һәм ни өчен сәер халат. Үзгәртергә килдем дисең дөньяны, барышны, үзгәрә бер нәрсә. Һич кенә карышмый. Ул синең барлыгың. Җаның зурая, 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 аннары кечрәя, кечрәя, кысыла, тарая. Киткән чакта бер уч балчык күрсенеп. Бәлки ул 7 төр балчыкның берседер. Туфрак минсез дип бәхәскә кермә. Бер үлчәү. Туфрак күзәнәккә күчә. Өр яңа, галәм яңара үзенчә. Менә бу шигырьне укучының үзенә бер бал тапшырылыр, Бу ләкин Факил Сафинның шигыре. Кемнән? Факил абыйның шигыре. Бу безнең Татарстан язучылар берлегенең иншалла бүлеге җитәкчесе, безнең Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, язучы, шагыйрь, публицист, анда санап китсәң шактый. Хәзер инде бөтен дөнья татар конгрессының да иншалла бүлеге җитәкчесе Факил Сафинныкы. Иң яраткан шагыйрегез шул. Менә әйе, Факил абыйны әйтер идем. Шулай ук Лилия Гибадуллинны яратам, үзебезнең шаллы шагыйрьләреннән. Һәм шулай Кадир Сибгатуллинны да менә яраттым. Һәм ни өчен Факил Сафин, без аның белән узган елның сентябрь аеннан бу елның апреленә кадәр эшләп алырга туры килде. Аның ярдәмчесе булып Татарстан язучылар берлегенең шаллы бүлегенә узган ел бүлмә бирелде. Чөнки әлегә аның бүлмәсе юк иде. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театрында бер бүлмә. Хәзер инде безнең Шаллыга килеп, Шаллы язучылар берлеге кайда урнашкан дисәләр, анда алып кирип, менә тулы бер экскурсия үткәрергә була, шундый күркәм бина. Монда килеп чыгарга насыйп булсын безгә. Рәхмәт, шуны шактан атыр мәгълүмат. Лилия ханым, сез дә инде әйтеп китегез, яраткан шагыйрегез, язучыгыз. Мин бер генә кеше туктай алмам, ахрысы төрле халәттә төрле кешене укыйм мин. Әй, шулайдыр. Газинур абыйында укырга мөмкин, мин Газинур Мурат, җиддирәк шигырьләр мәсәлән, әйме. Сирина Паякованы яратам мин, иншалла шагыйрәсе, ул бик үзенчәлекле шагыйрә. Бик зур рәхмәт матур җавапларыгыз өчен, кызлар. Без бераз гына хәзер тукталыш ясарбыз, чөнки башваткычыбызның яртысын чишеп тә бетергәнбез. Сөйләшә, әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп куям. 3 бал иясе Айзира Имамова. Әлегә 4 баллы булды Лилия Фаттахова. Һәм Айгөл Әхмәтгалиева әлегә 8 бал белән лидерлар рәтендә бара. Әшираттагы сорау булыр авыр сорау. Мин инде әйтеп киткән идем, хәтерегез ялгышмаса, сулдан 10-га 11-нче сан 6 хәреф. Җавап тапкан кешегә әйткәнемчә 2 бал. Лириканың жанр түрі. Грек теленнән зар дигәнне аңлата. Борынгы Грециядә 2 юллыклар белән язылган әсәрләр буларак барлыкка килгән бу. Сагыш, моң белән сугарылган лирик шигырь. Лилия ханым беренче көймәгә басты. Элегияме? Элегия дигән җавап яңгырады. Лилия ханым, ишеткәнегез бар идеме? Моны койлардан билдегез. Җавабыгыз дөрес бит. Әйткәнемчә 2 бал сезнеке. Татар теле һәм тарих факультетында укыган. Әйбет. Шулаймыни? Ие. Димәк, бу сүзне сез шунда ишеттегез. Бәлки. Айзира, менә сез инде үзегез әйтеп киттегез, тарих факультетында укыган, сезгә кыйнырактыр инде. Казан дәүләт технология университетында белем алдым. Кем булып чыктыгыз сез аннан? Инженер химик технолог дип атала.
Инженер, химик, технолог бүгенге көндә фәлсәфи шигырьләр иҗат итә. Шаккатны әле хал. Нәк 11 класс килеп җитте, ник син журналист булмыйсың дигәнрәк сорау килеп җитте дә, егә килеп җитте дә, ничектер шулай журфакка керәлми калдым дигәндәй. Шул вакытта инде кая барасың? Химия диделәр инде, бик теге киңәш итеп, химия бирдем дә, и ансыда шумлыгына ди. Яхшы бирелеп, әле Казан дәүләт технология университетының 20 урынлык бюджет урынына килеп тәләктем. Һәм эшлисез сез бүгенге көндә журналист булып. Менә бит тормыш кайларга. Теге җырдагы шәйме су юлын таба, мондагы хаклык, кабатланып, бу бит менә ул чыннан да шулай буласа бер барбыр булачак икән, бернигә карамастан. Кызыклы темаларны үз аягы белән эзләп таба торган бик булдыклы тырыш журналист ул безнең. Менә бит үзе химик белемле, ялт иткән журналист Чаллыда бер дигән мәкаләләр иҗат итә бүгенге көндә. Рәхмәт. Кызлар, алга таба барабыз. Чираттагы сорау үстән аска 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кулларны төймәгә якынрак куярга тәкъдим итәм, чөнки бу сорау җитезлеккә булыр, ярыймы? Лимон. Линарис. Айгөл ханым. Ләбиб Лерон турында сүз барадыр. Безнең Актаныш егете димәле, безнең яраткан язучыбыз, хөрмәт иткән шәхсебез, Ләбиб абый бу. Язучы шәхестән бигрәк тагын бер сүз өстәп куярга кирәктер. Хаҗи. Бүгенге көндә Лерон турында сүз бара. Айгөл ханым, җавабыгыз дөрес әлбәттә. Бу балны сезгә тапшырабыз. Чираттагы сорау Сулданунга 17-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Халыкара туган тел көне. Айы. Февраль. Җавап дөрес, Айсира Бербал. Алга барыбыз. Чираттагы сорау үстән аска 14-нче сан 5 хәреф. Хади Такташ шигыре. Әлеге шигырь юлларында нинди кыз турында сүз бара? Нигә? Нигә синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Нинди көчләр? Сөйлә, нинди көчләр кирфек очларыңа тамалар? Беләдерим, оныткан дигән Урман кызы. Мен исемләп утырам, мин дә исемләп. Сирреген әйтеп, җавапны яңгыратып та куйды. Җавап дөрес. Урман кызы турында сүз бара, Лилия ханым, балсыздык. Киттек алга. Чираттагы сорау Сулданунга 19-нчы сан 5 хәреф. Гадәттә проза белән языла торган әсәр. Айгөл ханым. Роман. Роман. Җавап дөрес. Җавап дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз да. Нидер бер әсәрдән үзек ишетәсе килә шушы мизгелдә. Үземнең өйрәнчек кенә әсәрем булган, иң беренчеләрдән язылган, теге гасырда ук язылган Соңгы өмет дигән хикәядән бер кичкенә генә үзекне. Шундай кызыксы димме? Берсе уенчык кына китап. Берсе шундай шигырьгә ошаган бер нәрсәдән. Шундай өйрәнчек кенә бер Бу минем әсәрдән. чынлап та беренче хикәям һәм Филүс Латифиның җиңел кулы белән Казан утларында басылып чыккан менә беренче хикәям ул минем. Шәмсинур әбинең хәле бу көннәрдә тагын да начарланды. Тәне таза сау булса да, ул үз гомерендә тумауның да нәрсә икәнен белмәде. Төннәр буе сызланып, ыңгырашып чыга башлады. Сафиулла дим, тәннәрең сызланадыр шул, утлар да янасындыр, син әйтәм. Хәлләреңне дә җиңеләйтә алмаем бит, ниләр кылайым? Ул инде улы Галиулланы да Сафиулласы дип белә иде. Бер төнне йокысыннан сикереп торды да, улы белән килене яткан бүлмә уртасына кереп, кычкырып еларга тотынды. Яшь хатын алып кайткансың икән. Әйтәм, аны яныма да ятмыйсың дип, балаларча өзгәләнергә тотынды ул. Улы Галиулла инде ничәнче тапкыр: "Әнкәй, саташма инде, мин бит синең малаең" дип әйтеп караса да, карчык аны тыңларга да теләмәде. "Яныма ятмасаң ятма. Кырыйм да җыруыңны гына җырлап утыр, Сафиулла. Баш куям тезләреңә әле, яшь кыям эзләреңә.
Шулай дип кабатлый, сабыйларча үксеп йокыга талды Шәмсинур әби. Гөнаһлы бәндәләрнең күбәюеннән әрнеп, җир ялы идеме? Әллә күкләр күз яшьләре түгеп Шәмсинур әбине соңгы юлга озата идеме? Аңламассың. Әкрен генә яңгыр тамды. Чөнки әдәм балаларының берсе дә еламый иде. Ә без Агил ханымга шушы матур әсәренең бер өзек өчен бер бал тапшырабыз әлбәттә. Сезне инде барлык тамашачылар дип әйтик, Яңа гасыр телерадио компаниясының тарафыннан төшерелгән күп кенә телефильмнарның сценарий автор буларак та белә. Һәм әлбәттә Нурания апа Җамали белән, режиссер белән сез инде бик күп кенә телефильмнар эшләдегез. Сираттагы сорау, өстән аска 12-нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Нәсер укыйм. Бу әсәрнең исеме белән дә бәйле, шул исәптән төшеп тә калган бу сүз тыңлагыз. Киң авызлы тирән бомба чокырының төбендә үсеп утырган ялгыз. Нинди чәчәк? Мәк чәчәге. Мәк чәчәге турында сүз бара. Мин инде нәсерне азагына чак укып та бетермәм, чөнки җавапны дөрес яңгыратты Лилия ханым. Һәм без бер балны тапшырабыз үзенә. Алга барабыз. Сулдан уңга 18-нче сан, 7 хәреф. Шәрык шигъриятендә 4 юллык шигырь. Агил ханым, Рабагый түгелме? җавабын дөрес әйткәч, мин аны кабул итәм һәм бу балны мин сезгә тапшырам. Рубагый. Яхшы кызлар, алга барабыз. Өстән аска 15-нче сан, 5 хәреф. Гарәп теленнән кергән ир-ат исеме. Бу исемне без бүген телгә алган идек. Бик матур итеп алдык без аны. Ничек? Факилмени? Факил шул, Айзирә. Җавабы дөрес. Сез бастыгыз, җавабы дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз. Барабыз алга таба. Өстән аска 16-нчы сан, 5 хәреф. Кая барып белем алырга кушкан борынгылар элек-электән? Димәк, төймәгә басып җавап бирәбез Айзирә. Кытай турында сүз бара. Җавап дөрес. Бу балны Айзирә без сезгә тапшырабыз. Сулданунга 20-нче сан, 5 хәреф. Кояш чыкса, табигать яңара. Нәрсә укысаң, күңел агара. Китап. Менә Айзирә кызып кына киткән яшь чаклы сораулар битеп китте. Бу җавапны да ул яңгыратты. Китап җавабыгыз дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Менә шушының белән шул булды бу кызлар. Һәм инде кайсы уенчының күпме бал җыйганын мин хәзер игълан итәм. 7 бал иясе шагыйрә Айзирә Имамова. Шулай дип әйтим әле. 8 бал иясе шагыйрә прозаик Лилия Фаттахова. Һәм инде бүгенге уеныбызның җиңүчесе 12 бал иясе язучы драматург Айгөл Әхмәтгалиева. Хөрмәтле кызлар, башваткыч уенының иң рәхәт өлешенә килеп җиттек дип әйтсәк тә була. Бу мизгелне мин бик яратам. Бу бүләк тапшыру мизгеле. Шуңа күрә сезне чакырып аласым килә бүләк киштәсе янәшәсенә. Айзирә, аттыргыч янына рәхим итегез. Димәк, аттырып җибәрәбез. Һәм шарыбыз менеп китә дә тагын килеп төшә 4-нче санга. Чәйнектән кайнатып чәй эчкән чагында башваткыч тапшыруын искә алырсыз дип өметләнәбез. Бүләкне сезнең кулларга тапшырабыз. Алкышлар астында кабул итеп алыгыз. Мине өйдә карап утырган әтияниме, Актаныш районы Искетләкәй авылында яшәүче гомер итүче әнием Хания, әтием Әсләхетдингә бик зур сәламнәремне җиткерәсем килә. Шулай ук өйдә мине сагынып, заргып көткән улым Самат, кызым Исмира, ирем Артурга зур сәламнәр җиткерәм. Шулай ук мине караган барлык туганнарга, дусларга, коллегаларыма зур сәламнәремне җиткереп калам. Афарин! Лилия ханым, рәхим итегез янәшәмә. Менә сезгә дигән бу серле шарында мин әзерләп куйдым. Сезнең бүләкне эзләп табыйк. Әйдәгез. Ва, шарыбыз менеп китте. Һәм ул безнең килеп төшәчәк 8-нче санга. Бүләк сезнең кулларга башваткыч тапшыруыннан кабул итеп алыгыз, яме? Әлбәттә, урынында бар. Бик кирәк бүләк булды бу. Рәхмәт сезгә.
Гомерегез озын булсын, тамашачыларыгыз артып турсын. Тамашачыларга исә һәр барчасына да бәхет телим. Кайчандыр Җәүчән Кабир дугасын тыңлаганда бер хәзрәт шулай дип әйткән иде. Барча мәхлукатларга бәхет теләгез дип. Бәхет эченә саулык та, муллык та, иминлек тә керә, һәр нәрсә, бөтен нәрсә керә. Бәхет телим сезгә дә, тамашачыларга да, мине якын иткән, белгән һәр кешегә, туганнарыма, дусларыма, коллегаларыма. Рәхмәт, рәхим итегез. Айгөл ханым, yana шәмә рәхим итегез. Уеныбызның җиңүчесе буларак сезнең кулларга тапшырылачак менә шушы шәп бүләк. Шуңа күрә мин инде шарлар аттырып тормыйм. Бу бүләкне сезнең кулларга тапшырам. Алкышлар белән без сезне җиңүгез белән котлыйбыз. Рәхмәт, Сәгыйтә. Уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк дигән идем мин. Без уенга килдек. Эшебездә машинада сөйләшәбез, кәҗәсе түгел мәзәге кыйммәт дип. Эштә корт бар, мәкалне ачып карарга дигән. Ләкин җиңеп куеп машина насип булса, Насип булса алып кайтып китәсез. хикмәт нәрсәдә безнең Чаллыда яңа төзелгән комплексларда машина куярга түгел, энә төртергә дә урын юк. Минем үземнең дә машинам бар, яңа диярлек, иремнеке дә бар, Аллага шөкер. Идегез артык мәшәкать тудырып, үз башыма авыртмаган башка темир таяк эзләп тормыйм әле. Тамашачылар миңа әйтә, син кыз ти белмисең, машинага уйнаучы юк ди, шуңа 1000 төрле итеп әйтеп карыйм. Димәк, җавап? Җавап мин булганына бик канәгать. Без сезне котлыйбыз, Айгөл ханым. Җиңүгез белән чын мәгънәсендә башваткыч уенының бүгенге җиңүчесе Айгөл Әхмәтгалиева. Башлаткыч тапшыруында һәм татарча бөтен сканвордлар да ул безнең иң беренче чиратта әтинең иң яраткан темасы. Шуңа күрә сәламнәрнең дә иң олысын һәм иң тәүгесен мин үземнең әтигә һәм әнигә юллыйм. Һәм иң олы рәхмәтләрем менә шушы дөньяга тудырган өчен әти белән әнигә һәм иҗатка мөмкинлек биргән өчен гаиләмә, сәламнәр дә аларга һәм яраткан ТНВ хезмәткәрләренә шушы тапшыруга. Һәм шушыннан торып, инде тәмам эченә кереп беткән, яратып өлгергән Чаллы Татар дәүләт драма театрына, Ояз Гыйләчев исемендәге театрыбызга да зур сәламнәремне юллап калам. Киләчәктә дә бергә булыйк. Китап дигән дөнья бар. Китап дигән галәм бар. Китап белән дус булыйк, мөхтәрәм тамашачылар. Бүгенге тапшыруыбызның кунакларына, кызларга, шагыйрәләргә, язучыларга бары тик олы рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм хәерле юллар теләп калабыз. Чаллыга исән имин кайтып җитсеннәр һәм башваткыч тапшыруында киләсе очрашуларга кадәр дип мин сезнең һәммәгез белән дә сау булашам.